Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Көтүп алган 4000 квадрат метр. Әлмәт Үзәк район хастаханәсендә мәйданнар җитмәү мәсьәләсе ничек хәл ителә? Ни өчен проект катлаулы санала һәм яңа бинада нинди тикшерү төрләре булачак? Бюджет, су өчен бурычлар һәм җәмәгать транспорты. Лениногорск хакимияте иҗтимагый мәсьәләләрне хәл итү юлларын эзли. Районның иң борынгы оешмасына 65 ел. Әлмәндә сафы троллейбус, автобус һәм махсус техник йөртүчеләр әзерли. Белгечләрне кемнәр котлады? Әлмәттә Үзәк район хастаханәсенең яңа кабул итү диагностика корпусы төзелә. Табиблар булачак бүлек турында күптән көтелгән 4000 квадрат метр диләр. Монда заманча диагностик җиһазлар һәм операция блоклары барлыкка киләчәк. Хастаханә ничек үзгәрәчәк? Әлмәттә йогышлы авырулар бокслары булган кабул итү диагностика бүлеге төзелеше дәвам итә. Бу тирәдә җир сазлы, шуңа күрә проектны тормышка ашыру җиңелләрдән түгел. Пока все очень плохо по темпам. Понятно. Вроде и к вам претензий нет, потому что я помню, как здесь возились с этим своим. 3 катлы бинаны 2024 елның декабрендә тәмамларга планлаштыралар. Беренче катта тиз арада диагноз куяр өчен кирәк булган барлык хезмәтләр урнашкан. Ашыгыч ярдәм китерүче яки мөстәкыйль мөрәҗәгать итүчеләргә дә ярдәм күрсәтеләчәк. Бүлектә рентген, МРТ, эндоскопия, УЗИ кебек тикшеренүләр үтәргә мөмкин булачак. Икенче катта реанимация һәм операция бүлекләре урнашачак. Төзүчеләр күзаллавынча яңа бүлектән турыдан-туры стационарга эләгергә мөмкин булачак. Шул рәвешле авыруны кабул итү, диагноз кую, дәвалау һәм тернәкләндерү барысында бер урында башкару күз уңында тотылды. 2022 елда 5 катлы стационар бина өлешчә ремонтланды. 7,5 мең квадрат метрның 1800 яңарышлар кичерде. Яңа палатларны район башлыгы башкарма комитеты вәкилләре белән карап чыкты. Үткән сынаулар эпидемиологик куркынычсызлык таләпләрен үтәү кирәклеген күрсәтте. Шуңа күрә хәзер яңа стационар палаталарда элек булмаган кислород җайланмалары, махсус эремә белән эшкәртергә яраклы түшәм һәм диварлар, үзгә ятаклар булдырылган. Бинада шулай ук индивидуаль яктырткыч, шәфкать туташларын чакырту төймәсе һәм розетка белән тәэмин ителгән медицина газларын үткәрү өчен консольлар барлыкка килде. Палатада санузел һәм эшкәртелә торган яңа радиаторлар урнаштырылган. Бюджет, авылларда су өчен бурычлар һәм җәмәгать транспорты. Лениногорск депутатлары чираттагы сессия барышында әнә шундый мәсьәләләр буенча фикер алышты. Беренче эш итеп бюджетка төзәтмәләр кертелде. Район суы дип исемләнгән муниципаль предприятие төзү турындагы документ расланды. Җәмәгать транспорты проблемалар турында сөйләштеләр. Дәүләт казнасыннан Лениногорск бюджетына гражданнар хәл актларын теркәү вәкаләтләрен гамәлгә ашыруга акча өстәлде. Авыл территорияләрен төзекләндерү буенча мәҗбүри чыгымнар артты. Шыгыр авыл җирлегенә акча бүлеп бирелде. Гомумән алганда 2023 елга бюджетның чыгым өлеше керемнәрдән артып китмәячәк һәм 2 миллиард 306 миллион сум тәшкил итәчәк. Узган сессияда депутатлар район суы дип исемләнгән оешма ачу мәсьәләсе буенча фикер алышканнар иде. Бу авыл халкының су белән тәэмин итү буенча җыелган миллионлаган бурычлар сәбәпле килеп чыккан мәҗбүри чара. Махсус оешма шул исәптән су челтәрләренең тузу проблемаларын чишү, су агымын һәм сыйфатын контрольдә тоту өчен булдырыла. Порывы каждый день, за сети ответственный снег, половина сетей не зарегистрирована, половина сел вообще за воду не собирают. Вода, мол, бесплатно. А как бесплатно? А ремонтировать, а порывы, а те же насосы кто должен оплачивать? Шәһәр җәмәгать транспорты мәсьәләсе дә күтәрелде. Бюджетта пассажирлар йөртүне оештыруга акча юк. Аларны башка чыганаклардан эзләячәкләр. Район башлыгы авыл автобусларының график һәм маршрутларын төзергә кушты. Мәктәп һәм шәһәр яны транспортларына аерым игътибар бирелергә тиеш. Автобусларны каян алырга, җәмәгать транспорты проблемасын хәл итү өчен муниципаль предприятие булдырганмы, юкмы? Бу хакта депутатларга әле уйланырга кирәк. Киләсе сюжетыбыз героена кечкенә чагында авыру сәбәпле хастаханәләрдә еш кунак булырга туры килгән. Бу җиткәч, үзе дә кешеләргә ярдәм итәргә була һәм табиб һөнәрен сайлый. Зәй егете бала чакта нинди диагноз белән очрашкан һәм бүген ул тагын нәрсә белән мавыга? Адилә Борһанова белән.
Геннадий Умнов буш вакытында агачны яндырып сүрәт төшерергә ярата, чираттагысын исә якыннарына яңа ел бәйрәменә бүләк итеп әзерләргә уйлаган. Аның бер кыенлыгы да юк, күңелемә рәхәтлек, тынычлык бирә ди. Зәйнең татар гимназиясын тәмамлаган егет булачак һөнәри итеп медицина өлкәсен сайлаган. Хәзерге көндә Минзәле шәһәренең медицина училищесында укый, туган шәһәренә уку практикасын үтәр өчен кайткан. Үзе дә кечкенәдән хастахана юлын таптарга туры килгән егет табиблардан куркып калмый. Ни өчен бу һөнәрне сайладым? Чөнки күп вакытта больницаларда булдым. Больница үзенә ничек әйтим, якын киләме соң, шулай димме, үзенә тарта. Геннадий 1 яшьлек чагында катлаулы операция кичерә. Сау сәламәт туган баланың баш миендә шиш табалар. Шуннан соң бер артлы операцияләр, төрле дәвалау курслары башлана. Ул бит 2нче тапкыр дөньяга килде дип авыр вакытларны искә ала, әнисе Венера ханым. 9 айга хәтле әйбәт кенә развивация итте, аннары кисәк, бөтен навыклары бетте. Дөресен генә әйткәндә, растениягә әйләнде. Без Казанга 16 ноябрьдә бардык. 16 ноябрьдә ширләде инде шул вакытта как раз. 16 ноябрьдә бардык, 21 ноябрьдә диагноз куйдылар: опухоль головного мозга дип. Геннадийның тагын бер шөгыле шигырьләр язу, аңа күбрәк мәхәббәт темасы якын, күңелем халаты турында язам ди. Иҗат җимешләрен социаль челтәр битендә урнаштырып бара. Шулай ук көйгә салып гитарада уйный. Укудан буш вакытында Минзәләнең район мәдәният йортына вокал түгәрәгенә йөри. Сеңлесе Влада белән дә бик дус, бер-берсенә ярдәмләшеп яшиләр. Ты взглянула в сердце мне и сказала в тишине: Дима, будь со мною ты везде. Геннадий Умновны күп кенә сау сәламәт кешеләргә үрнәк итеп куярга мөмкин. Ул үзен бер дә язмыш тарафыннан кыерсытылган дип санамый. Киләчәккә хыяллар белән янып, һәр мизгелнең кадерен белеп яши. Кыбытырга иң беренче. Кыбытыргәч, эшкә керергә, урнашырга, менә укып бетергәч, вышкага кергәч, Минзәлә үземнең училищемдә укытучы булырга телим. Калырга шунда. Укытучы булып. Адилә Берханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәт Дасафы ел башыннан 1000-гә якын машина йөртүче әзерләп чыгарган. Районның иң борынгы учреждениеләренең берсе 65 еллык юбилеен билгеләп үтте. Әлеге җәмгыятьнең иң мөһим эш юнәлешләренең берсе юл хәрәкәте иминлеген пропагандалау. Бәйрәмгә оешманың дуслары гына түгел, башка районнарның Дасаф инструкторлары арасында һөнәри осталык конкурсында катнашучылар да җыелды. Так, 36. Инструкторлар үз укучылары урынында булып карарга тиеш. Конкурсны оештыручылар әнә шундый фикергә таянып эш иткәннәр. Мөгаллимнәр өчен тестлар бераз кыенлыклар тудырган, чөнки гадәттә тестларны бирүгә караганда үзләре аларны күбрәк үткәрә. Я преподаватель жила, как бы. Мин мөгаллим һәм үзем яхшы белгән юл хәрәкәте кагыйдәләрен төшенергә һәм машина йөртергә өйрәтәм. Правила дорожного вождения. Икенче залда исә Әлмәт Дасафының юбилеен билгеләп үттеләр. 1953 елда Әлмәт шәһәр статусын ала. 57 елда биредә армия, авиация һәм флотка ярдәм итү җәмгыятенең бүлекчәсе барлыкка килә. Чистополь, Заинск, Лениногорск, Бугульма, Муслюм, Сарман, Челны. Такая география. Дасаф бөтен ил буенча таралган. Әлмәт районында исә ул транспорт идарәләре, сәнәгатьчеләр һәм хукук саклау органнары өчен хезмәткәрләр белән тәэмин итүче булып тора. На старт! Внимание! Марш! Теоретик белем бирүче инструкторларга аеруча руль артына ешрак утыру файдалы. Конкурсның икенче өлеше нәкъ менә практикага багышланган иде. Жирәбә ярдәме белән Рамил Талибуллинга йөрышкә беренче тапкыр катнашу мөмкинлеге эләкте. Параллель тукталыш, машинаны фигуралы йөртү һәм гаражга керү кебек сынауларны ират тизлекне киметмичә дә башкарып чыкты. Инструктор сүзләренчә, гади мәктәпкә караганда Дасафта эшләү кызыклырак. Дасаф интересно, потому что тут работаешь и... Биредә балалар белән дә эшлисең, җиһазлар бар, патриотик тәрбиядә бирәсең. Монда эшләү кызыклырак. В Дасафе интереснее работать. Рамил Талибуллин Дасафка бар гомерен диярлек багышлаган. Әлмәт җәмгыятенең 65 еллык юбилеен үз туган көне кебек билгеләп үтә. Кайчандыр Ират үзе дә Дасафта белем алган.
тантаналы бәйрәмгә армия белән бәйле дуслардан тыш юл тәртибен саклаучылар да килгән. Инспекторлар исә автомәктәпнең армиядәге кебек тәртипкә өйрәнгән машина йөртүчеләр әзерләвен билгеләп үтте. Я, как член комиссии по безопасности дорожного движения Альметьевского муниципального района. Мин Әлмәт районы юл хәрәкәте иминлеген тәкъмин итү комиссиясе әгъзасы буларак ДАСАФ автомәктәбен тәмамлаучылар арасында юл транспорт һәлакәтендә катнашучылар яки хукук бузучылар юк диярлек дип әйтә алам. Выпускников автошкол ДАСАФ практически нет. ДАСАФ юл хәрәкәте хезмәткәрләре белән автоледи, автобабай, автосессия, автомногоборье кебек зур ярышлар үткәрә. Катнашучылар теоретик белемнәрен һәм машина йөртү осталыкларын күрсәтәләр. Даже если оно... Елына бер юл транспорт һәлакәте булса да, моның яхшы нәтиҗә дип әйтеп булмый. Без бары тик яхшылык телибез. Бөтенләй аварияләр булмаса, без бик шат булыр идек. Менә шул вакытта гына юллардагы вазгыятьне яхшы дип әйтә алырбыз. Илдар Әхмәтов юлларда иң мөһиме тәрбия һәм тәртип дип өсти. Әлмәт ДАСАФына ул 26 ел гомерен багышлаган. Шуларның 17сендә инструктор вазифаларын башкарган. Аның кайбер шәкертләре туган мәктәбенә кайтып мөгаллим булган, кемдер хәрби һөнәр сайлаган, кемдер полициягә киткән. Тантанада бүләкләр дә өләштеләр. Район хәрби комиссары Ришат Сабиров Илдар Әхмәтовка Россия кораллы көчләренең 100 еллыгына багышланган истәлекле медаль тапшырды. Соңрак автомәктәп хезмәткәрләре арасында иңнәрне бүләкләделәр. Әлмәт кызлары Эльвира Ибрахимова һәм Венера Төхвәтуллина машина йөртүгә өйрәтү буенча иң яхшы мастер конкурсында 1 һәм 2 урыннарга лаек булдылар. Бронза Зәй оешмасы вәкиле Рамил Хәердинов хәләкте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.